Rüstem'in orucu nokta olsun. Hatınına, balalarına sabırlık dilep, Gülşat Abbas sözlerine cıklanatırma kalkımızın kiridin korunanlarga degen şirin habatsı. Kiridin korunanlarga bir teşkil jırlarga Berin birge bulsak sözü Nigusek teşidarga Yaşlık юбилей битинде шуны biz билгеләп үтмәкче булып, оештырмакчы булып, инде башта бик куркып кына башлаган идек. Аны бик күп артистлар күтәреп алдылар. Үзләре без чыгыш ясарга киләбез, Рөстәм абыйны хөрмәт итәбез дип бик каты ажиотаж булды билетларга. Без үзебездә шаккаттык, нигә 2 көн уздырмадыгыз дип безгә шалтыраталар. Мәскәүдән, Әлмәттән, Казакъстаннан biz киләбез, именно шу концертны карарга киләбез дип шалтыраталар. Менә дусларыбызны утыртырга урыннар юк, менә bizde indi şunday ağır halga kaldı. Hazır bir jibersek şu konsertni Rüstem turunda bik matur kitaplar çıgarga jıynabız. Şol işini başlap jiberecekmiz. Ул көйләрне эс яса да, аның көйләре халыкка барысы да бүтән җырларда халык җырлый. Менә килсин, килсин. Килсин, килсин, үзең кил. Яратам шуны бел. Бик югалту инде, бик зур югалту, иртә китте ул. Әйтә торганы Илһам абый олгайса, без продолжим татар халык җырларын сериясын дип әйткән иде. Менә шул фикер шу тормышка ашмый калды. Шунысы үкенечле. Кайбер гармоннары, мәсәлән, саклана дусларында, туганнарында, шулайрак. Бездә саклана, гаиләдә. Әлегә музей юк. Бәлкем булыр, Алла бирсә, Алла бирсә. Әтигә кагылышлы интернетта бар YouTube канал. Мин аны тудырдым. Мин анда барлык видеоларны табып, бүтән дөньядан, дусларыннан, шулай ук миңа бик күп видео җибәрәләр. Социаль челтәрләрдә, ВКонтактеда, мәсәлән, аңа багышланган бер төркем бар. Ә менә сайт әлегә юк. Белмим, кирәк микән, юк микән. Минемчә хәзер күбесенчә видеолар инде, аларны YouTube'та карап була. Шуңа күрә рәхим итегез YouTube каналына, Рөстәм Вәлиев дип язсагыз, YouTube'та анда барлык видеолар, аудио язмалар барысы да бар. Беләсезме, һәр кеше үзенчәлекле, бер кешене алыштырып булмый инде, дөрес әйткәндә. Үкенечкә каршы Рөстәм абый шикелле гармунчылар ул гасырга бер яисә 2 тапкыр килергә мөмкин. Но әмма ләкин ул талантлы гармунчылар ул табигатьтән бирелә. Беләсезме, ул менә табигатьтән бирелсә, ул шундый дөрес иттереп аны юнәлтсәләр, ул консерваториядә әле укып чыкса, ул бигрәк әйбәт инде. Үстереп була димәк. Безнең татар халкында талантлар күп, Аллага шөкер. Димәк, үстереп буладыр дип әйтәм. Ну, дөрес әйткәндә, комачалу торган әйберләр дә күп. Хәзер компьютер, төрле әйберләр шул күп нәрсәләрне боза. Менә шушылай итеп, Рөстәмне ала бирсә киләчәктә дәген, онытмабыз. Аның һәр вакытта менә шушылай искә алып, менә шушындай юбилейларын уздырып торырбыз дип уйлыйм инде мин киләчәктә дәген.